Исәнмесез, Сафиуллина Элина Айратовна. Мин Самара шәһәрендә урнашкан Яктылык мәктәбенең 5нче сыйныф укучысы Роберт Миннуллин булмаган ди бер малай. Беркайчан да, беркайда да булмаган ди бер малай. Ни калада, ни авылда тормаган ди ул малай. Моңа кадәр ул малайны беркем дә күрмәгән ди. Чөнки кеше арасында күренеп йөрмәгән ди. Малайлар, кызлар кебек ул мәктәпкә бармаган ди. 5ле, 4ле һич югында берле дә алмаган ди. Җырлый белмәгән ди малай, елый да белмәгән ди. Гомерендә бер тапкыр да кычкырып көлмәгән ди. Ул малайның Казанны да күргәне булмаган ди. Күрер иде дә ул малай, әлегә тумаган ди.